Хайгылы күндүслар, бүгін біз әкият сөйлеме тапшырығының шираттағы шығарылышын түсіреміз. Һәм әлеге тапшырығының, бүгінгі тапшырығының алып барушысы мен Камилә. Һәм біздің білен бүгін Илүсә Ялқын журналының әдеби мұхарири, аннан башқа журнал шықмасы деп айтсам, біркімде өпкелемес деп үмітленем. Илүсәдән қала Зиләні барығызда әтәлім шоу бойынша білесіз енді ан тіке юмористик отыгрышлары бітінігіздің ерекілеріне өтіп кіргендік деп үмітленем. Һәм шуны білен Зилә білен танышуд бітті. Bütün erişken oңышларымны санап шықтың, рахмет. Білесіңіз келсе, біз бүгін татар халық әкияті турында сөйлесек, біз һәм әкиятның исеме Ақбүре. Һәм бұл біз оқыған әкиятлер арасында ең пацанский әкият болу сәбәпле. Туқта, бұл қыз білен таныштырып тұру керек түгел деп санайсың сен? Цыц. Яқшы. Һәм бұл ең пацанский әкият болу сәбәпле. Нишәп дип сорасагыз, анда әкиятның иң башында оқшалай башлана бүре егетләр янына килә. Сез минем урманда утырасыз, ләкин сез моны миңа карата ихтирамсыз эшлисез дип әйтә. Һәм шуңа күрә без әлеге сораулар буенча эксперт Шәмәрдәннән Наиләне чакырдык. Шун белән башлыйбыз. Кызлар, әкиятне укыдыгызмы? Кыскача эчтәлеген укып чыктык. Мен оқыдым, мен тулысынча оқыдым. Сөйләмәсә дигән сүз инде тагын. Мен мектепте дә шулай гына укыйм. Ничә нормально? Кызыл диплом, кызыл аттестат. Менә шулай бирәләр икән. Яхшы, алайса мин битнигезгә берничә генә сорау биреп китәм. Бераз гына бу әкиятне сез никадәр яхшы белгәнне тикшерү өчен, аннарысын инде аның эчтәлеген безнең тамашачыларыбызга да сөйләячәкбез. Ақбүре әкиятендә ханның ничә улы булган Илүсә? Ақбүре әкиятендә ханның 3 улы булган. 4 улы булган. Башладык. Покажи казательный палец. Бу хәтта кыскача эчтәлектә язылган иде 4 улы булганы. Аны мин уйламыймча, аның өлкән улы булган бит инде. Аннан соң 2 улы дип әйтелә, алар игезәкләр булмадылар микән, бу әйтелми. Алар 1 яшьтә бугай. Алар игезәкләр булганнардыр, чөнки аларның укулары бер вакытта тәмамлана бит. 2 уртанчы улым дип Алар әйтә. икесе бергә баралар. Ну бит барыбер бер нәрсәне дә үзгәртмәй, барыбер Ну 2 кеше ни, 1 кеше ни игезәк булгач. 3,5 дигән. нормально. 3,5. Әйе. Яхшы, төп герой безнең әкият, ну иң төпчек улы патшаның әкият барышында ничә тапкыр елый? Охо, син кыскача эчтәлектә шуны туда язганнарды дип уйлыйсыңмы? Мен җавап бирәм. Әйдә 3 булсын. Чөнки безнең татар халык әкиятләрендә иң яраткан сан ул инде 3. 7 дә булырга мөмкин. Монда 9 башлы дию бар, һәм 12 башлысы бар. Алар каян килеп чыккан? 3-не 3-кә тапкырлыйсың да 9 була. Ниндидер нормаль булмаган әкият. Аха, Наилә, син беләсең. 3. Мен 3 дидем бит. 3 бит. Мин аның елаганын күрмәдем. Юк, менә ул бит нигә Ул әкият бу ичендә дә. Сарай янына килгәндә елады бит. 3 сарай янында елады ул. Шунасын Комтауына менгәндә елады. Чөнки мен алмады, ишлеп төште. Әни стугында искә төшереп елады. Абыйларын күрәштен аларын ташка әйләнгәннәрен елады. Әкият бу елады инде. Ничә җылатмай булган соң инде. Менә авыр. Безнең төп герой барган вакытта ничә сарай күрә һәм алар нинди сарайлар? 3 сарай күрә. Берсе алтын, Берсе бакыр, берсе көмеш, берсе бак. Бакыр беренче. Әйе, бакыр. Ну, аны. Ягы ничектәге? Әйе, менә 3 сарай. 3 сарай. Һәр сарайда ничә шәр кыз була? 41. 41. Чөп 41 икән кемдә булса күз аллый алама? 41. Мин дә белмим. Шул белән шул җитте. Әкиятның эчтәлеген сөйләүгә кайтык. Әгәр дә бәлкем сез беләсез ничә 41 икәнен, фикерләрегез булса язырсыз. Беләсезме, мәсәлән, мисал өчен, ашка садака җыябыз, шәле сабын алабыз, име? Кеше мәсәлән, анда 30 кеше чакырылу икән, минем әни һәрчә 32 ала. Вдруг анда берәр нинди кеше килеп керер дә шуларга бирәсе булыр, шуның шикелле. Шуңа күрә 41. 40 кыз, әгәр җитмәсә, кияүләргә берсе нигә? Өстәмә, запас.
Килештек. Син кыскача эчтәлек кенә укыган булгач, нәйдә Зилә, син сөйли башла, әкият нәрсәдән башлана? Беренче төп проблема безнең инде килеп чыга һәм нишлиләр анда. Үч җөмлә белән сөйләп атарып. Беренче төп проблема безнең патша ялга чыга. Һәм шунда үзенең чатырын корып куя, уллары белән, хатыны белән, һәм алар шунда ял итәләр. Төнлә булар йокларга яталар, матур гына итеп йоклап ятканда. Килеп чыга Дию пәрие, аның хатынын алып китә. Һәм хатынны алып киттеләр. Патша анарсын нишли, Илүсә? Патшаннар соң хатын эзләргә тотына инде, эзләтә. Төрле Тизрәк гаскәрләрне эзләргә җибәрә, ләкин таба алмыйлар. һәм Шулай итеп 1 ел үтеп китә. Ахыр чиктә эзләүне туктата. Балалары үсеп җиткәнче. Наиләйдә кыскартып кына теге 3 малай нишли, урманда нишлиләр, кемне хөрмәт итәләр, кемне итмиләр. Biraz безгә сөйләп җибәрәләр. Олы улы кайта, укуын бетереп, бу әтисеннән рөхсәт алып, әнисен эзләргә китә, 100 гаскәр ала үзе белән, акча ала, ашарга ала, иң мөһиме. Һәм урманда туктыйлар алар, атларын ашатырга, су эчертергә. Бүре чыга да, кызыксына инде. Никти сез минем урманга килеп, минем әйберне ашап эчеп ятасыз, миннән рөхсәт сорамадыгыз ди. Шуннан соң бу олы малай мин хәзер сиңа берәр гаскәргә сине үтертәм дип яный. Һәм бүре ачуы чыга да, әпсен-төпсен дип нәрсәдер әйтә ул. Һәм булар ташка әйләнә. Expecta patronum. Таягы юк. Һәм алар ташка әйләнә. Шулык әйбер булып чыга икенче малай белән. Бу малай киткәч 1 ел уза. Патша борчыла, әлбәттә, икенче малае укып бетереп кайта. Юк. Анда 2 уртанчы малай Менә шуқырга буталып торам. 2 уртанчы малай кайта. Алар икесе бергә китәләр. Алар 200 гаскәр белән китәләр. Һәм алар белән дә шул ук хәл була. Әйе. Яхшы. Алар белән дә шул ук хәл була һәм кайта инде безнең тагын 1 ел үткәннән моннан төпчек малае патшаның бу кайта да әйтә. Булды, әти, мин хатынычлап өйдә утыра алмыйм инде буларга битнес киткәч тә, мин дә барыйм әле. Әтисе юк, бер кайда бармыйсың ди. Әле әтисе шундый итекә. Юк, мисахлы әйтәм. Ул әйтә, Мин синнән ди ашауда сорамыйм, гаскәрдә сорамыйм ди, син миңа ди акча гына бир ди. Акча гына бир, мин киттем ди. Заманча бала. Biraz гына подозрительно. Ну, ярар, китте бу хәзер акча гына алды әтисеннән. Бер атка атланды да. Бара урманга килеп җитә, урманга килгәч атын бәйләп куя, һәм аның янына килә Акбүре. Акбүре килә дә аның янына, һәм егет әйтә. Егеткә әйтә бу тагын, син нәрсә минем урманыма кирдең, миннән бераз да сорамадың, мондай бер мөмкин түгел минем территориядә. Һәм бугай егет әйтә инде, ой, гафу ит, бу ярамаган булса, мин хәзер үк чыгып китәм ди. Бугай әйтә, нәш нормальный төс яшәп беләсез икәнсез. Яхшы, мисия ди, монда ашарга да, чыгырга да битнесенә рөхсәт итәм, кал ди. Кал дип әйтә, һәм бу егет монда кала, һәм бу әйтә, егеткә мисия киләм. Кичке ашны бергә ашарбыз. Син әзерләп куйырсың, мин киттем ди. Икенче көнне кич белән бу егет ашарга пешереп бүген көтеп тора. Һәм көтеп торган вакытта моның янына бер егет килә. Егет килә дә, булар бергә ашый башлар, сөйләшеп торалар, дуслашып китәләр һәм Короче, булар ашны ашап бетерә язалар, шуннан исенә төшә бу егетнең. Мин ди бүрегә ди вәгъдә биргән бит ди, аш белән сыйларга ди. Бүрегә аш калмады бит инде, бу кайгыга төшә. Нәрсә булды дип сорый инде егет. Бу сөйләп бирә инде, менә бүрене ди ашка чакырган идем ди, аңа ди аш калмаган ди. Бүрдә борчылма, ул бүре мин инде ди. Мин ди шулай ди 70 төрле һөнәр беләм ди, һәм 70 төрле кыяфәткә керә алам ди. Шулай итеп, егет тынычлана инде, һәм аннарысына аның башка проблемасы исенә төшә, ул әнисен эзләгән исенә төшә. Һәм аны сөйли шул турыда сөйли. Һәм абыйларын югалтканын әйтә. бүген нәрсә ди җавап итеп, Наилә. Син аларны таныр идеңме дип. Һәм күрсәтә аларны. Анда ул ташлар инде мүкләнеп беткән була инде алар. Һәм бүре белән сөйләшеп, ул аларны кире кешегә әйләндерә.
һәм әйтә, икесендә. Ләкин аның бер абыйсы гына аның белән кала. Хәзер мен сезнең бөтен Бер игезәкләр яшкә. турындагы теорияларыгызны шәлпәрәмә китерәм. Бу әйтә, син үзең белән үзеннән 1 елга олы булган бер абыеңны гына калдыра аласың, ул өлкән икесе синең белән имни по пути ди. Димәк, алар игезәк булганнар. Бу үзенә шул 1 яшкә өлкәнрәк булган абыйсын гына калдыра, башкаларын өйгә кайтарып җибәрә, алар кайтып китәләр. Һәм Акбүре егеткә киңәшләр бирә башлый, ничек итеп ул үзенең әнисен таба ала икәне турында. Бисен син беләсеңме, Зилә? Юк инде әлбәттә. Ярар, Илюся сөйлә инде тотагын. Иң авыр җирем Анда иң авыр сүзләр. Нойле сөйләсен. Анда нык авыр сүзләр миңа яртысын аңламадым. Ярар, миңа калса без җиңелчә генә сөйләп китәчәкбез. Бу әйтә. Менә сиңа хәзер 3 көн һәм 3 төн барырга кирәк. Шуна 3 көн 3 төн барганнан соң сез барып җитәчәксез бер агач янына ди. Ул агач янында күл булачак ди. Һәм менә шул агач төбендә кое казыгыз. Ул кыега базга төшеп утырсын синең абыең. Һәм Үзеңне күмеп куй ди инде ул. Һәм үзенне Күзлеген- шул күзлеген- агач янына күзләренә күренеп кала торган итеп күмеп куй. Килерләр, айгырлар, алар су эчерләр, су эчкәннән соң су төбендә, күл төбе буш булып калыр. Анда ди нинди нәрсәләр? Балыклар. Балыклар булыр. Ул балыкларны базга үзегез белән алыгыз, шуны ашап тукланып торыр ул анда ди. Шуннан соң берничә сәгатьтән килер 60 чакрым ераклыкта атлаганы сизелә торган шул кадәрле көчле һәм зур ат. Һәм менә шул ат килгәндә син Аңа сикер. юк, тукта, ул килә дә шуннан соң агачка ышкына башлый. Ышкына башлагачтан ул агач шартлап сыныр. Менә шул шартлап сынганнан соң гына син сикереп менеп, аның ялына яки койрыгына тотын. Берничек тә аны җибәрмә. Сезгә утлы таулар аша үтәргә кирәк булачак, диңгез аша үтәргә кирәк булачак һәм Урман, тау. Шытырман урман аша үтәргә кирәк булачак. Шуларның бөтенсен чыга алсаң, һәм син аны чыгарга кирәк. Шул чакта гына син әнине таба алачаксың. Нәрсә генә булмаса да җибәрмә бу атны ди. Аңа әйтә Бүре. Булар бик зур рәхмәт әйтәләр Бүрегә. Һәм монда бу әкияттә минем өчен иң сәер булган өлешләрнең берсенә без килеп җитәбез. Кем генә яна бармасын бу егет, аңа бөтен кеше әйтә, только кире кайтканда миңа обязательно кунакка кирергә кирәк. Менә ничә ел үтсә дә, каяга булса да, ничәсен дә миңа кунакка кир. Татар халкының кунакчылыгын ассызыклый торган җүләли. Белмим, мин вообще кунак килгәндә яратмыйм, кунакка барырга да яратмыйм. Син татармысың? Син монда ничисең? Шулай итеп, егет бүре әйткәннәрне тыңлый да, китеп бара, булар бөтен бу әйткәнне эшлиләр, бу атка атланып, бу бөтен Маҗараларны үтә, һәм барып җитә бу бер ниндидер зур ком тауына. Ком тауына менгән вакытта җылап бетә бу. Җыламаган вакыты юк. Бу малайның тагын бер әйтик. Җылап шашы белмәде шук. Вот. Һәм бу шунда җылап утыра. Җылап утырган вакытта моның янына кош килә дә, өчеп, әйтә мин сине үзем илтеп куям кая кирәк ди. Бу куркып кала инде, куркып кала, ләкин куркырга кирәк булмаган икән. Бу Акбүренең тагын бер Сәмрух кушты бирләйне андаймы? бу аның тагын бер кыяфәте булып чыга. Һәм ул аны илтеп куя бер кофтауның башына. Һәм илтеп куя да, менә бу тауның теге ягына чыккачтан, анда булачак дала, анда булачак арысланнар, аждахалар, пәриләр, диюләр, нәрсә шунда барырга кирәк, бар да яхшы булыр. Пока. Мин бармыйм анда Мин бармыйм диде. ди. Китеп бара. Наилә дәвам ит. Тукта, аннары ул еракта ниндидер ялтырый торган бина күрә. Мин аны бина дип әйтәм. Ул сүзен оныттым. Нинди? Менә. Ул бакыр сарай була. Ул бакыр сарай янына килгәч, тәрәзәдә менә шул 41 кыл кызны күрә. Ул кызлар нишли? Алар әдәм ите юалар. Озынча өстәлдә. Бу курка инде әлбәттә елый, ләкин шундук үзен кулына алып, елаудан файда юк дия дә ишеккә шакый. Моңа бик матур кыз аша. Аны эшкә, ул әйтә, мин сине эшкә чакырганчы ди. Мин абыстайдан сорарга тиеш, рөхсәт сорарга китә. Абыстай рөхсәт бирә, моны алып керәләр.
ашаталар, эшертәләр. Һәм ул киткәндә мин синең әниеңне табуыңа ышанам, һәм кайтышлый безгә кер дип әйтә. Һәм ул әлбәттә керсен өчен аңа кияүгә, аңа бер кызны аңа кияүгә бирәләр. Шушы Ишек ачкан матур кызны. Чөнки ул әйтә, әгәр дә бу кызга да өйләнмичә генә китсәң, син безгә керергә онытырсың, ди. Хатының булса монда безнең йортта, ди, онытмассың керергә, ди. Бу миңа иң ошаган өлеш. Заметку шикелле инде бу. Не забудь заскочить такой. Я заметка язасың, я хатын. Я хатын турында Ике заметка вариант, язасың. ике вариант. Хатын Бер булса нәрсәне- заметка кирәкми. Бер Онда җиргә бит әле- барырга оныта торган булсагыз, Әйе. шул җиргә барып бер кеше белән өйләнешеп килсәгез була. Точно. Бераз калдырсын. Һәм шунагысын бу шулай китә. Бу бакыр иде, бара-бара көмеш икүгә, көмеш иде шул гайбер була. Яңадан бер хатын Һәм өстәле. тагын бер хатын өстәле, һәм бу барып җитә алтын өйгә, сарайга барып җиткәчтән дә башта шул гайбер иде кебек тоела, ләкин Илүсә дәвам итә. Ләкин бу алтын сарайда аның әнисе була. Ләкин әнисе аны танымый. Монысы тагын бер кызык. Ул әнисеннән сорый әле. Әнисенә әйтми, үзенең улы булуын. Син ди таныр идең микән ди, улларыңның берәрсе килсә ди. Әлбәттә үз балаңны ничек танымыйсың инде ди. Ә менә мин кем соң дигәч, әнисе белмим ди. Мин синең улың булам бит инде ди. Бу тоже шулай ук кызык бер өлеше. Кызык өлеше, ул бит кичкенә вакытта Ну шулай, әнисе бит инде үзе ышаныч белән әйтә, әлбәттә танырым, үз балаңны ничек танымыйсың инде дип әйтә. Һәм кабат без монда менә пацанский рушка кайтабыз. Үзе әйтә, танырым ди, ә үзе танымый. Танымый. Без монда әйбергне тәкъидлибез. Бу дөрес түгел. Ул танырга тиеш. Әтәрим шоу. Аяк кулларың сызлаусыз булсын. Әнисенә сәди малайга. Әнисе әйтә, улым ди, синең ди көчеңә ышанмыйм мин ди. Син ди көчле түгел ди, диюне җиңә алмыйсың ди. Хәзер без просто гына моннан чыгып китә алмаячакбыз ди. Дию ди 12 айга китте әле ул ди командировкага ди. Әйдә ди, безнең хәзер вакыт күп әле ди. Менә бу күлдән су ичеп ди, менә бу бакчадагы алма агачлардан алма ашап ди. Көч җыялы ди. Шуннан 3 ай үтә. Тикшереп карый хәзер синең көчеңне ди, бер бүлмәгә алып керә дә, монда зур тимер шар була бугай бит. Шул тимер шарны күтәреп кара ди. Ләкин малай инде бу тимер шарны селкетә дә алмый. Һәм әнисе шул вакытта аны бик оялта. Дию ди бу шарны ди бер таудан атып ди, бер кул белән атып җибәрә дә тау башына ди, икенче кул белән тотып ала ди ул шарны ди. Һәм малайга уят булып китә инде. Көче юк бит инде моның. Шуннан тагын ярты ай су ичеп күлдән, бакчадагы алмаларны ашап тагын. Ай ярым шунда. Минем сонар белән проблемалар. Көч җыя инде бу. Шуннан теге шарны селкетә алырлык хәлгә килә бу. Шуннан булар план побега төзиләр инде. Шуннан Нойлы дәвам итә. Һәм алар әнисе бер машина чыгара. Очып йөри торган машина. Һәм алар шушы алтын сарайны күкәй, ул шундай Юк, тукта, портативный сарай. Ие, дөрес. Портативный сарай белән, портативный сарайны кесәгә салалар да, шул машина белән китәләр. Бер секунд булар. Менә бу сарайны, ан янындагы бакчаны һәм бөтен әйберләрне җыялар. Һәм алар җыелгачтан, Монда яңадан өйләнә бит әле ул. алтын күкәй кадерле генә нигә? Кичкенә генә шундый алтын йомыркага әйләнә дә һәм буларны кесәгә салып куялар да китеп баралар. Әйе, ул монда тагын бер тапкыр әйләнә һәм. Хәзер аның 3 хатыны бар инде. Әйе, дәвам итәбез. Көмеш нигә барып җитәләр сарайга, монда шул гайбер була инде. Ул әнисенә әйтә, әни монда туктап алыйк әле, минем монда кунакка кирип чыгасы бар иде. Минем монда Хатыным бар ди. Онытмадым. Шуннан көмеш сарайга кирип кунак булалар. Китәләр көмеш сарайында шулай йомыркага әйләндерәләр. Көмеш йомыркага кесәгә салалар, китәләр бакыр сарайга, ләкин бакыр сарайда буларны беркем дә каршы алмый. Әнисе әйтә, улым ди, монда ди, дию кайткандыр ди, шуңа безне каршы алучы юктыр ди. Ләкин ул инде тик кенә үтеп китә алмый, чөнки бит инде монда тагын бер хатын бар, беренче хатын, бакыр сарайдагы хатын. Әлбәттә ул керә инде бу. Караш тигез булырга тиеш. Ислам буенча. Бу сарайга керә. Сарайда инде аны елап каршы алалар, дию кайтты, без сезне ди кунак итә дә алмыйбыз инде диләр, елыйлар.
Ләкин инде егет шулай гына чыгып китә алмый. Диюне күрсәтергә сорый. Дию бу вакытта йоклап ята икән подвалда. Ул дию янына төшә. Аның белән сөйләшмәкче була, ләкин диюне уята алмый йокысыннан. Уятмыйча гына башын кисергә риза булмый инде. Егетлеге комачаулый аңа. Ничек инде уятмаган килеш, аны үтереп китсен инде ул. Уятырга кирәк, һәм сугышырга кирәк, көч сынашырга, чөнки бәлки ул җиңер аны, бәлки җиңмәсә, бу аның хак үлеме булыр ди. Шуннан ул уятырга куша диюне. Диюне уяталар. Дию белән алар сугышалар, ләкин диюнең көче җитми аны җиңәргә. Хәл бетте ди, дию әйтә, әйдә ди, ашап алам әле мин ди. Син ди үзеңне ашамакчы буласыңмы ди, мине дә кунак ит ди. Шуннан алар утырып ашыйлар. Шул вакытта диюнең хатыны инде абыстай диюгә хәл бетерә торган су бирә, ә егеткә хәл кертә торган су бирә. Менә үзләре гадел булсын өчен йоклап яткан дине үтермәделәр диюне. Ну аны Үзләре- егеткә үтермәде. Ну, аны егет Гаделсезлек итмичә, Монда аннары абыстай чиктиреп әзрәк шушы бөтен дөньяда Хәрәм гаделсезлек, хәрәм әкиятләрдә дә гаделсезлек, хәрәмләндерә. тормышта да гаделсезлек. Шуннан диюне җиңәләр. Тагын нәрсә булды инде аны? Мен үз ролемә кирип Шуннан диюне җиңәләр. Һәм шулай ук йомыркага әйләндереп, Бакыр сараенда. Һәм монда иң кызык өлешкә килеп җиттек. Булар Бакыр сарайны йомыркага әвегелдереп, теге машинага утырып китеп баралар. Ләкин бу егетнең 3 хатыны да аның бер каяда юк икәнен күрәләр. Әнисе тоже күрә, һәм булар бөтенсе бергә кайтып китәләр. Ә егет каядыр кала. Каядыр калмый инде, ул аның ауга барасы ул бит ауга китә. Ул ауга киткән була. Хатыннар аның юклыгын башта белмиләр бит. Аңарчы диюне ашыйлар әле. Бер хатынның да ирен Менә аны әйтмәдек. Алар диюне ашыйлар, фарш ясап. Күз алдына килде бармаган. Анда юк бармак. Диюлә менә. Фарш тегермән барганда зур. Шул Сөяге белән тегермәннән бергә җибәргән. Әйе, шул тегермәндә дию кешеләрне тартып аштырган булган. Һәм Һәм алар Һәм диюне үзен үзен шунда ашадылар. кертәләр Бу дә әкиятне тартып Менә ашыйлар. Вегетарианнарга тормыш укытыйлар, бумеранг дип кстати. юклаган әйтмиләр. Син нәрсә эшлисең, шул сиңа иртәме соңмы Бумеранг. Бумеранг Инстаграмдагы да түгел. әйе. Байтып. Так, һәм Давам итәбез. Әйе. Наилә. Нема? Әйе. Һәм булар китәләр, егет кала. Шуннан соң, Бу рәхмәт. Шуннан соң бу аларга үпкәли дә түгел инде. Мин дә аларны кызык итәм ди. Юк. Юкмы? Әйе, дөрес Бер матур кызны күреп ала. Ул алар шушы сарайны куеп бит инде. кире сарайга. Алар кире сарайга кайтып китәләр дә Әйе. үзләренең патшалыклары яныннан ерак түгел генә бер патшалык янында шуларны кире сарайларга әвегелдереп яши башлар тынычлап. Көтәләр имештер бу егетнең кайтканын, хәтта анда антугында бүстә юк. Ну көтәләр дип саныйк. Әйе, егет нишләп? Һәм ул анда мин аларны кызык итәм ди. Бер кызны күреп ала. Әйе бит. Нинди кызны күрми әле бу башта. Ничек итеп Юк. кызлар янына кайта бу? Опять Шәһәргә ничек кайта бу? Дир тояк таба бит ул име? Тояк таба. Әйе, бу пәринең өендә булган вакытта таба бер таяк, һәм шул таяк ярдәмендә ул чакырып китергән тагын ниндидер хезмәтчеләр. гыйфритләрне. Гыйфритләр. Нәрсә ул гыйфрит? Җиннәр. Джин. Джин. Класс. Чакырып китергән джин. Җин түгел, һәм- җин. Һәм әле ул бик беләсегез килсә, приветливый була шундай. Берсе килә, мин сине 3 көндә алып барам ди, юк кирәк түгел ди. Берсе килә, мин сине ди. Будильник ул тавышны кыскычта кычкыра икән. Берсе әйтә, мин сине 3 көндә алып барып җиткерәм, юк кирәк түгел бар менән ди. Икенчесе әйтә, мин сине бер көндә илтеп җиткерәм, юк кирәк түгел бар менән ди. Өченчесе әйтә, ярар, мин сине 2 сәгать эчендә алып барып җиткерәм, менә мондый ярый миңа дип, шуңа ризалаша һәм хатыннары һәм әнисе булган теге патшалыкларына кайтып китә. Ләкин бу алар янына кайтмый, ә шәһәрнең читендә барып, бер итекче абый бабай янына кайтып, аның белән тора башлый. Һәм әйтә, минем сиңа бер йомышым бар, әгәр дә син шуны үтәсәң, мин сиңа бик күп итеп акча бирәрмен ди. Яучы булырга кушау.
Менә шул кызны күреп ала да яучы булырга куша. Кош берінде қызды көрмей ол. Анда түгелме? Анда Гәлүш бар. Гәлүш белән күлмәк бар анда. Ефәк күлмәк. сорый ул кыз. Сіз икеңіз екі түрлі көрмәк оқығансыз. Yok, o bir tane көріп алмай. Ул біле әниләрінің қой яшәгәнлеген, һәм ул әйтә бабайга. Менә син бар шушы алтын сарайга, ди. Алтын сарайдагы bir шибәр кызны күр дә, аңа әйт, менә сиңа минем bir егет бар миндә bir яшь, ул сиңа өйләнәм дип әйтә ди. Шулай дип әйт моңа дип әйтә егет. Бабай әйтә ярар ди. Бабай барган вакытта теге кызга төнлә уже төшенә керә. Бу бабай килә икән дип улан каршысына чыга. Алар сөйләшәләр һәм бу әйтә: "Ярар, когда ул миңа бер тиенсез, бер нәрсәсез нәкъ миңа дип тегелгән идеаль ефәк күлмәк һәм бер кадаксыз гәлүш табып бирә ала икән, шул чиракта мин риза булам" ди. Бу егет инде тагын джиннардан файдаланып бу әйберләрне моңа табып бирә. Һәм буларны табып биргәннән күргәнәсен бу кыз әйтә: "Мондай әйберләрне бит обычный егетләр генә эшли алмаслар иде. Димәк, бу точно минем иргем булырга тиешле булган теге егет. Мин риза" ди. Буларның өйгә кайтасылар бар инде, патша янына. Һәм монда чынлап менә безнең әниләрнең туган якларында калтаклык дигән сүз бар. Менә шу калтаклыкны эшкә җигәләр дә булар бөтен булган калтаклыкларын. Нәрсә социаль алмакмыйсың шул Калтаклык ул кыланудыр инде. Выпендрёжничество дигәнне аңлата. Кылчык кыланма әле диләр бездә. Һәм ул ярар, ишеткә китмибез. Һәм әниләр әйтә инде буларның тагын теге джиннарын чакыра да бөтен булганнарын чакыра. Әйтә: "Менә хәзер сез бер төн эчендә алтын күпер салыгыз, моннан алып безнең патшалыкка кадәр" ди. Ул күпер буенча иң яхшы атлар, иң бай итеп бизәлгән кареталар, аларда иң күп алтыннар, көмешләр һәм муллыклар булсын. Ди. Һәм минем иремә хат язып салыгыз, без аның янына икенче көнне сәгать 10-га киләчәкбез. Муллаларны, бөтен нәрсәләрне барлап, безне көтеп торсын ди. Нәрсәгә? Мин аңламадым. Һәм патша да әйтә: "Миңа минем иң матур күлмәгемне алып килегез. Иң тегә итеп бүген ашарга әзерләгез. Бөтен нәрсә шундый вау булсын" ди. Һәм булар бөтенсе киләләр. Оештыралар монда мәҗлес. Теге эш кыз белән дә егет кайтышлый Акбур янына кирип чыга. Аңа тагын бер кызны бүләк итә. Үзенең абыйларына теге 3 тапкыр 41 кыз арасыннан 3 кызны бүлеп бирә өйләнергә дип үзенә 3 хатынны ала. Монда туй була. Булар 40 көн туй итәләр, 30 көн уен ясыйлар. Һәм бу үзенең патшалыгында әле бу шуннан уже закадровый гына барып килә, теге калган Кунакка. Диюләрнең өйләренә кунакка. Чөнки Дию хатыннарының хатыннарына кунаклар килә. Аларда патша Һәм хатыннары бар. булар үзенең 3 хатыны белән үзләренең матур, яхшы алтын сарайларында яшәп, тигез гомер кырып калалар ди. Икесе бер көндә үләләр. Ансы турында сүз юк. Анда әйтмәделәр. Алар өчәү Анда туалар һәм анда 3 хатын һәм 1 ир. Ой-ой-ой, 3 Дүгетсе хатын бер көндә белән үлми инде 3 точно. хатын белән ул егетнең чәчләре агырасы бар икән әле. Бу нинди сексизм бу? Үземнән чыгып әйтәм, минем шикелле 3 хатын булса, әйтәм, ой-ой-ой. Синең шикелле 3 хатында алмаган булыр иде инде. Һәм әкият шун белән бетте. Зилә, әйдә син хәзер безгә без сөйләгәннән һәм син укымаганнан нинди нәтиҗәләр ясадым бу әкияттән, нинди акыллы фикерләр тупларга мөмкин һәм ни өчен моны укырга кирәк яки кирәкмиме дигән әйбер турында бер-ике җөмлә белән сөйләп кит инде. Әлеге әкиятне әлбәттә инде укырга кирәк, сүзлек запасын баету өчен. Ләкин әгәр сезнең балаларыгызның акыллы, зыяулы, тәүфыйклы булып үсүләрен теләсәгез, бу хикаятне алар 18 яшькә җитмичә аларга укымаска тырышыгыз. Ни өчен, Камилә? Мин белмим. Мин аны җик күрмәдем анда. Ничек син 18 яшьтә тирәк ятсыз әйберләр уйлагансыңдыр. Юк. Юк, ятсызлыктан да, нилектән дә түгел. Беренчедән, ни өчен? Нурә бетермәгән менә үз фикерләрен.
Менә мин сиңа хәбәр җөмлә әйтәмме? Бәлкем Юк. синең фикерең үзгәрер. Чөнки монда шуң кадәрле синең рухында булган җөмлә бар. Я укыганда син турында гына уйлап куйдым. Туктале, мен үз фикеремне әйтеп бетерәм, әйдә син яннар. Әйдә. Тыңларга кирәк моны. Егет бит инде әнисе егеткә әйтә, теге подкачайся, шуннан без син белән барабыз, барда яхшы булачак, син диюне җиңә алачаксың ди. Ләкин бу качаться итеп жүргән җирдән егетне өйгә кире алып кергән вакытта башка кешеләр алдында бу әнисе улына әйтә. Я инде улым, җитәр, кыз куеныннан чык. Аңсыздан дию кайтып кирсә, яисә туганнарының берсе килсә, харап булырбыз, ди. Ул да син шикелле бөтен кешене подкалывать итеп йөргән, шундый төрттереп йөргән ханым булган бит. Син шуны белми дә калдың. Туктале, син үзең качаться итеп йөрисең, үзең кыз куены дисең. Ну вот, ул Әнисе әнисе белгән анын, шунлыкта качаться иткәне турында. Ну башкалар алдында моны төрттерер өчен нәрсә анда кызлар белән туш итеп йөрисең. Әнә булды, эшләргә акып киттек куннан дип әйткән. Менә ак бүре турында минем үз фикеремне әйтеп үтәсем килә. Безнең бит инде кичкенә вакытта мин бу әкиятне укысам, ак бүре нинди яхшы дип укыган булыр идем. Ләкин бит инде хәзер зур. Һәм шуңа күрә төптәнрәк уйлап фикер йөртәбез. Безнең ак бүре сыман кешеләр безнең дөньябызда, бүгенге җәмгыятьтә бик күп. Ник дигәндә, менә мин ничек әйтәм, шулай эшлисең. Менә минем биләмәләремдә менә мин ничек әйтәм, шулай буласыз. Безнең җәмгыятьтә күп кешеләр менә шундый бүреләрдән куркып, үзләре теләгәнчә тормышларын алып бара алмый. Ни өчен әле без менә урманга кирип, анда ашап, ичеп, мотор итеп утырырга ярамый безгә. Ни өчен әле менә Бүрене урманы шул. уланы сатып алганмы, приватизировать Ул иткәнме? урманы. Ул аны держит. Ярар, башкаларга да юл куйыр инде. Әйтеп карасыннар. Илүсә синең фикерең бу әкият турында. Ничек сиңа ак бүре? Ой, әкият бик узын. Мин уйлавымча, хәзерге балалар бу әкиятне шулай узак иттереп, узын әкиятне укып утырмаслар. Чөнки менә мин үземдә укый арып беттем, сикертеп тә укыдым беренче урын, сизгәнсездер инде. Камилә самый шул урыннан миннән сорады. Гөнаһшымлыгына каршы. Бумеранг. Ие. Булай әкият үзе кызык. Укысаң, бик шундый җәлеп итә торган урыннары күп. Һәм кычкырып көләсе килгән урыннары күп, шундый сәер урыннары күп. Шу урыннары булмаса, мөгаен миннән укып та тормас, син тагын нинди әкәмәтләр бар икән дип укыдым инде ахырына хәтлек. Миңа калса бу әкиятнең гомумән сюжеты бик кызыклы һәм мин кичкенә вакытта миңа бу әкиятне укыган вакытта миңа аны бик күп тапкыр укыдылар, чөнки мин бик каты яратайм. Наилә, син чыгат. Мин бу әкиятне укырга киңәш итер идем 22 яшьтә. Чөнки мин Мин 22 яшь бармсың? Я мин 22-дә укыдым. Ого, син Менә. шундый зур. Мин 22-дә укыдым бу әкиятне. Миңа кызыклы булды чыннан да, кайбер җирләрендә. Ләкин сюжетында бер-ике элемент тагын кирәктер. Кызыклырак. Тагын Ну, үстеп чтобы- җибәрде. Узын аяк килгәннәре. Экшн кирәк. Булай да Ну, укып бөтенесе булмады. бер төрле хатыннар анда. Ну, әзгә башкарак әйбер булса, кызыклырак. Мин аны яшь-үсмерләргә укырга кушыр идем, чөнки алар гадәттә быковать итәргә яраталар. Һәм алар алай эшләмәсен өчен, менә шундый матур әкият укып, матур итеп кенә укырлар иде. Бу Шәмәрдәннәргә сәлам. Нинди выпуск булды бу? пацанский әкият дидек. Сугубо территориаль булды бу. Яхшы, миңа да әкият шады. Һәм мин моның турында инде әйттем. Шуңа озак сөйләмбез моның турында. Күчәбез яраткан сезнең фикерләрегез яки яраткан цитатларыгызга. Әгәр дә алар булмаса, сезгә иң ошамаган өлеше турында 3 җөмлә белән генә әйтеп китегез. Менә хуманда шул хатыннар темасын кузгатмыйча булдыра алмыйм, йөрәгем чыдамый. Анда шундый җайлы гына әйтелә хатыннар турында. Безнең бит инде төп героебыз кайсы сарайга барып җитсә дә үзенә истәлеккә дип бер хатын алып калдыра. Магнит Сувенир. Һәм ул хатыннарның анда хис кичерешләре, алар аңа яратып чыгамы, яратмыйча чыгамы, алар күпме анда очрашып йөриләр, өйләнешер алдыннан, күпме алар бер-берсен турында күбрәк мәгълүмат. Юк, ничек алар очрашсыннар.
bu kızlar аңа теләп өйләнәме, аннары соң өйләнешкәч теләп торамы, хотя алар анда тормыйлар да бугай инде. Менә шул моментлар миңа җитеп бетмәде. Хатын кыз Романтика буларак. кирәк. Миңа барыбер хатын кызның үзенең хис кичерешләрен, менә алар сөеп сөйләшеп өйләнештеләр. Менә шул җимләрне язып куйсан, всё, мин тыныч булачакмын. Менә бу әкияттә хатыннар турында менә шундай ул моны алды, ул моны куйды. Бу хатынны ул абысына бүләк итеп алып кайтты. Шундай җайлыгына ниндидер әйберләрне генә менә бүләк иткән шикелле. Шәк-шәк. Мә, Магнит. магнитик әйе сәяхәттән. Мә, ябыштырып куерсың суыткычыңның ишегенә. Миңа иң сәер өлеше беләсезме нәрсә булды? Монда бит инде 3 сарайда була бу мискин егет, ничә еллар буе йөри, еллардыр инде анда әйтелми дә бугай инде еллар дип. Кыскасы, ничә кешене дию тузагыннан коткара, дию белән сугыша, берсе белән генә булса да инде. В итоге аның үзен онытып калдыралар шушы җирләрдә. 3 хатыны бар, 10асы бар. Кимендә аны карап йөртергә тиешле 4 хатын кыз бар име? 3 тапкыр 41 кыз бар әле. Анда 41 кыз да бар. Нидер кортлар да була бит әле. Кортларны да коткарау. Кыскасы монда әллә нинди миллион кеше барлыкка килә име? Һәм шушы егетне бер үзен шушы дию биләмәсендә онытып калдыралар. Ничек шуны 4 шул хатын кыз борлап, Алар сизмиләр дә аны юклаган башта. башта. Кыскасы монда Юкмы, беренче, иң беренче теге Алар 3 хатын аларга булай да күңелле, нәрсәгә аларга ул егет. Ой. менә шул өлеш сәер булды миңа. Мондай хатыннар булмый инде кит моннан дидем. Наиләнең җөмләсен без иң ахырга калдырабыз. Башта мин ел анасы һәм ел атасы премияларын тапшырырга телим. Һәм бу әсәргә карата бу бик яхшы туры килә. Әтиләре төпчек малайларына ул китәм дип әйткәчтә менә мондай җөмлә әйтә. Югалганнар югала тыксын. Син бер кайда барма, ди. Класс. Эгоизм бу. Алай эшләмәгез. Әнисе шул ук малайга әйтә. Син батыр түгел. Сиңа ышанып юлга чыгар хәлем юк. Менә шул җөмлә турында әйтмәкче мин дә. Зинһар өчен ата-аналар үзләрегезнең балаларыгызны, аларны чынлап та бер нәрсәгә дә ирешми торган мәнсезләр дип санасагыз да, аларның күзләренә карап бу турыда әйтмәгез зинһар өчен. Алар янында булса да, балам син булдырасың дияргә тырышыгыз. Ул очракта алар күбрәк уңышларга ирешәчәкләр. Хәтта үзегез дә бәлки шаккатырсыз әле ничәдер еллар үткәч. Балаларыгызны бетермәгез. Синнән булмый димәгез беркайчан да. Силә син бу акыллы фикернәсен бүтән әйтәсе килми, конечно. Ну, Ниһаять. Наиләнең фикерен Ләкин Наиләнең фикерен тыңлап тыңламыйча калдыра алмыйбыз. Цитатамы? Әйе, цитата. Тыңлагыз. Менә шушы бакыр йортка кире кайтып, дию йоклаганда бу егет бит инде керә, аны үтерергә дип. Ләкин ул аны үтерми. Тыңлыйбыз ни өчен? Туктале, йоклаган кешене кемдә үтерә? Мин моны уятыйм да, көчемне сынап сугышып карыйм. Үлсәм, хак үлем булыр. Белдегезме? Һәм әлеге тикә пацаннар цитатасында без бүгенге чыгарылышны тәмамлыйбыз. Үзегезнең фикерләрегезне языгыз. Эш караган кеше инде әлбәттә. Пока-пока.